Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Мин Азилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезгә күтәренке кәеф, матур һәм уңышлы көн телибез. Һәр шәршәмбе Россия 1 телеканалында уйнагыз гармуннар тапшыруы. Татарстанның ат казанган артисты Наил Сәгъдиев белән без Сарман районының искиткеч матур Карашай саклау авылында кунак булып, аның гаҗәеп матур кешеләре белән таныштык. Şimdi Karашай, тик халкыбыз Карашамый, ипи белән май ашай. Олы кече фермалар бар, күп итеп сөт савабыз. Игенчеләр дә калышмый, мул уңышлар алабыз. Кайчакта сарман буйларына, яннарыңда мәңге калырга. Карагашың ташлап торып юкка. Yaşakları kiminlarını kova duyatırını Yaşakları kiminlarını kova duyatırını karşılıyor Cemal'e. İskitkeş. Кадерле тамашачылар, без хәзерге вакытта Сарман районының иң өлкән кешесе, 105 яшьлек Зәки апага кунакка килдек. Зәки апа, исәнмесез? Ничек хәлфәләрегез? Бер киек инде. Шулай булсын, шулай булсын. Калтлаша. Менә бусы иң яхшысы инде шулай. Хәзер минем яшьне беләсезме? Беләм, 105 яшь бит сезгә. Субханалла. 105 яшьмә киттем. Субханалла, субханалла дип карагыз. Аша 105 яшьтә шулай иттереп, үз акылыгызда, үз аңыгызда булып, матур иттереп безнең белән шулай иттереп, безне сәламләгәч, бу инде иң зур бәхет, Зәки апа. Балаларым бик әйбәт карый. Аллага шөкер дип торыгыз инде. Менә без бу өйгә керлек һәм анда гармунчылар нәселе бит әле. Шуның белән дә дан тота. Рафаэль абый һәм Рөстәм абый. Рафаэль абый, Алар минем туганнар икесе дә. Әйе, беләбез. Шуңа күрә килдек тә инде аларга кунакка. Рафаэль абый, менә без шул кадәр матур итеп безне каршы алдыгыз, менә гармун моңнарын кушып. Гомумән алганда, менә сезнең нәселегез, ул бит шундый да менә сөйләп киттегез, сез туганнарыгыз да гармунда уйный икән. Шушы көнгә кадәр 4-нче класстан алып гармунга уйнарга өйрәнеп, гармунда уйнап йөрим. Чакырган җирләргә барабыз. Кырда менә үземнең братым, Әнкәевнең сеңлесенең малае, аның белән һәр вакыт кая чакырсалар шунда барабыз. Ничек дип әйтим, бу дөньяда матур итеп, җырлап, көлеп, уйнап, биеп, татулыкта яшәргә язсын дигән теләктә калам мин. Барыбыз да матур итеп яшәргә кирәк. Искиткеч сүзләр чынлап та бик дөрес. Менә хәзер шушы урында әйдәгез әле. Бу бит чынлап та тарихи вакыйга. 105 яшьлек Зәки апа һәм менә шундый гармунчылар һәм монда инде матур итеп бер гармун моңнарын кушсак, бу искиткеч булыр иде. Картаюлар йөрсен урманнарда. Йөрмәбезнең янда картаю.
Bizning ko'ngil әле 17'de, irinlerde әле yılmayı. Pensiyaga çıkkaç yaşara başladım. Kızlar kuzluyum hazır avuldan. Şeşimni okka buyap jiberdim. Kalıp bulmu indi modadan. Kortayırgalı gül vakit yok. Kortay basqa isep gül birde. Garmunlarda oynap dırlap beyip. Yaşaylalı dostlar bu jirde. Yaşaylalı dostlar bu jirde. Gül bizge. Ömürge. Рәсим апа, сіздің белән якыннан танышып киттек әле. Кайларда тудыгыз сез? Сарман кызымы сез? Сарман районы, ул чагында хәзер Тукай ул Таулык авылы, Илхам Шакиров авылында туган неме. Мине димдеп шушында үзебезнең туганнар бар я. Мухаммеддинов абый мал врачы булып эшләйдер ул. Күйәүгә димнәргә килгән бу. Бер кисендә килде, мин нитмәдем. Энкилер мине бирергә бик риза торалар. Может, инде без исле бала, бер өйдә 8 бала, берәрсе кимесендә дигәннәрдә кем белгән инде. Мине ки ахыры шуңга күйәүгә биреп җибәрделәр. Ул вакытта кладовщик булып эшләйдер, мин монда килдем. Менә шундый ни. Ничә ел торгач микәнбез, ничә елын әйтә алмыйм инде. Мин, короче, 39 яшьтә ирсез калдым. 39 яшьтә ирсез калдым. Агуларда амбар буенда эшләде ул, агуларда гер авызына кимичә җиридер. Шулың белән икәндер, больницага китте дә, илтеп сырада бер 15 көн реанимациядә ятты да, шуннан китеп барды. Менә шуннан бирле 4 бала белән мин бер башым яшәдем инде. Чаллыга китеп, әле Чаллыда 11 жыл эшләп, 25 ел сыйыртауга чыгып киттем. 11 жыл эшләгәч, квартира алдым да, кече малайны өйләндереп кайтып киттем. Менә монда хәзер біткенірек үйне тышлауларын қойткас тышладым, пиялалар, нелер терезелер қойдым, әкірінге қимылтап ята. Веранда ясадым. Менә безнең ите тапшыруыбыз уйнагыз гармуннар дип атала, сезнең кулыгызда тальян гармун. Менә ничек уйнарга өйрәндегез? Хатын-кыз баш белән бит инде аны бу гармун үзеңнең сәләтең башында ни булса, кеше үзенең сәләте булмаса, башында уе булмаса, үйрәтеп менә моны басып, әллә ниләр кыландырып, әллә ниләр кадаклап куеп отырсаң да булмый. Менә шул. Ней, гармунна дөресен бәреп әйтә торган апай, субханалла. Шундый кешене, туры кешене яратам инде, үзем дә туры сөйләгәнне яратам, үпкәли белмим. Үземә дошман кешегә яхшылык эшлим мин аңа. Тегендә китәсе бар бит безнең. Анда киткәндә нәрсәкә газ җыеп китергәндә, бер буш килеш барга кирәк. Ней. Гармунга ничек өйрәндем? Хәзер мин кияүгә киттем, абый армияда. Абыйның шундый гармунга өйрәнәсе килә, безнең Җине бик оста гармунчы, Теләс тамакта ул вакытта агит бригадалар бар я. Җине шунда гармунчы булып теге хәзер баянчылар бит инде ул вакытта баян юк, гармунчы да булып уйнап та җырды. Абый белән чырашканнар була, Теләс тамакка төшкәч, Җине дә шунда чырашканнар да, абый билсә бит алды куяндыр. Абый билсә бит алганы, ул да ул инде машина алган кебек, кешедә билсә бит юк, абый бик требен. Шуннан Җине белән чырашкандар да, Җинегә гармун кирәк түгел, аңа Теләс тамакка җөргә билсә бит кирәк. Абый ияреп киткәндә моңа бер заман гармун күтәреп кайттым, менә шушы гармун.
Гармонны күтәреп кайтты. Гармонны яшереп куялар, вакытта шифонирлар жоқ, берәй-бердә жоқ. Бит инде без исле бала, 8 бала бер өйдә. Гармонны яшерәләр. Бер сеңлем бик не минем белән Вәсимә исемле ул. Гармонны урлыйбыз әнкидән. Мунчада берәннәр. Минем гармонга өйрәнәсе килән кибир, мин инде ватасыбый. Уны ярамый ватасыбый. Хәзер гармонны апайым белән урлыйбыз да, мунчага белекей генә сәкесе бар, шул үстәлгәндә белекей урлыйбыз да, илтеп куям мин нигә. Бер олама телегрика таптым, шул телегрикага төрәм дә берәннәр шул сыйу бар бит. Сәкәсенә тагып куям, клубка чыгып китәм дип чыгып китәм дә, теге нине иске телегрика терезәгә куям, төнне гармонны өйрәнергә утырам нигә мунчада. Шунда дирәк өйрәндем инде менә гармонны. Яни курбаннарга барганнар бит о заманда. Да, гармонны өйрәндем. Бу гармон шул өйрәнгән килеш калды инде, саклап йөртәм шуны. Минем алган, сатып алган гармон бар, ул ялында ниде ята, миннән тутып. Ләкин монсы бит аның шу кадәр теге яшьлек, хатирәләр, тавышлары белән күңелгә якын бит инде. Абыйның ниләре бөтенсе искә төшәйин менә, аңа кайчакта шулай чыгарып җырлар да җырлыйм. Шулай тиз җырлыйм да мин. Гармон битинде ул Талиян гармон бигрәктә татар халкының төп уен коралы булган. Шахты көе. Уйна дустым гармоныңны, яисә башка көйләр, алар барсы да шу хромка гармонына нигезләнгән. Талиян гармонга нигезләнгән. Һәм инде ул безнең күңелгә сабый вакыттан кирип калган. Хәтерлим, армияга затканда бурамнан дүртәр җегетләр уза иде. Һәм гармонга җырлап. Сіз армияға шул гармон белән барыгызмы әллә? Юк, кызганычка каршы 1972 елда Корыш саклау урта мәктәбен тәмамлап, мин Алабуга Пит институтына укырга кире алдым. Һәм онда безнең Курмаш дигән авылдан Мәдәфис абый укыта иде, музыкадан. Ул мине һәр вакытта үз янына чакырды. Инде мәрхүм, рәхмәт аңа, ул мактап булсын. Һәм бераз гына баянның нигезләрен бире алды. Һәм ул миңа 38 ел педагогик стажда бик кирәк булды. Менә сезнең нәселдә кемдер гармонда баянда уйнадылармы? Әтиме, бабаймы анда? Гармон ул ничектер миңа яшәү рәвешенә кирәк булган өчен әти оештырган әйбер ул. Менә мәктәпне бетергәч, мин төпчек малай булгач, өйдә калырга тиеш. Мин умартачы булырга тиеш. Әти сугыш инвалиды, ул умартачы иде, умартачы булды гомер буена. Һәм шунлыктан миңа орысча әйткәндә аның данныйлары барысы да бирелде. Инде 5нче классны бетергәч, мин ярдәмче умартачы булып эшләдем гомер буе. Һәм менә инде 55 ел буладыр минем күрше апаларга да яисә бер абыйга барып умарта күсе җавап биргәнемә. Менә умарта, менә монда да күрәбез инде кортлар. Сез гармончы, менә гармонда уйнаганда умарта янында теге бал күбрәк бирмиләр микән? Озаграк уйнасаң, ындырартын 2 мәртәбә әйләнергә мөмкин. Шулаймы? Үзең. Юк, шулай дип әйтәләр бит. Умарта ул саф күңелне ярата. Ул алдаганны, яисә башка шундый теге ялганнамны сөйми. Аңлыйм.
Benim әти ойнайдырыя. Мен енді әтеге үйретәлі деп бердім, аның нешіктір уақыты болмады. Шулайттырып бір күнді бұл мен айта, былай. Ұнады бұстың барманаңына, олмағасы кейіна. Олты тіліні көрсетті де, міне сенен гармон шешіға, әгер шулдан ойнай білсәң деді де, шығып кетті. И болды бұл. Шуның біле бітті, мен бұл олты тіліні олты күн ізледім. Міне шундан соң әкірін, ей сүйінулерім еді міне шул. Бұл получается сен по слуху ойнадығы. Қой бір кішілер бетіндегі әлі нендей нәрселер yazулар, ясыйлар кнопкаларға. Кнопкаларға соңынан кетті енді. Міне шулай интігіп, өзім ізлеп тауып, өзлігімнен үйрендім десем де yorayındı. Нәрсесің ол сізге гармон? Гармонны мен өзім нешік типте аңлатырға білмейм, әлбетте. Нешіктір көңілге келе, даже урамда жүргенде. Мына менің гармонның ұрышында кірем де, шуны бір куплет болса да, ойным да шығып кетем. Нешіктір мына көңілге рахат болып кетер шул уақыттарда. Антидепрессант көбіргенде бұл? Шулай мекенде, орғанына да бітірі, кәйіфіне де көтере, гармонсыз болмайын, яшай алмайым гармонсыз. Гармонсыз яшай алмайым шулай. Бұл гармон енді менің үшінші гармон. Бірінші гармонны мен олдым армияда. Ол енді қолды шында, менен ешіктір башқа да келмеді алып қайтырға. Екінші гармоным енді армиядан қайтқаш болды. Дәл уақытта елен шыққан уақыт. Ұйқыларға кроватта жоқ. Мен ең бірінші квартирға сатып алған әйберім гармон болды. Міне, отына шуланды, конечно, ұйқыларға кроватта жоқ. Кроватта жоқ, гармон бар. Гармон бар. Міне, шундан соң, енді мен ойнағанда өзі қосылып жырлай башлады. Міне, гармон шулайттырып, досташтырады ол. Сіздің балаларыңыз бар ма? Балалар бар, балаларын үйретуге тырыштым. Олар нешексің гармонға? Міне тартылар? Таңнарға үйреталар. Молайда қызда әдірек шында бір яқтан бір-екі үйреніп қалдылар. Міне қазір ұнықлар, 5 ұнығым бар. Шуларының дүртісі йорты болса да, туған тіліні ақақау қырып адам. Анадың бас қызым әпипәні әдірек шында бір яқтан. Міне шулар меңа қарап 5 ұнықның бірісі гармоншы болып кетелсе ярар деп ойлаймайды. Міне әлі пока ұлқадылы тігі. Оңладым. Ағзар абай, мына өзіңіздің ең яратқан күй бар ма? Ең яратқан күй, нешектір мені тігі армияға бетінде гармон білән отышы енді. Нешектір мәтрушкелеріне көңілді қалған енді менің. Мына шул мәтрушкелерін ойна алмасыз ма екен? Ойна қарайбыз. Шында көтәрінкі нұқтада біз сіздің білән саулашабыз, исән емин болығыз.